Дала җиле. Дөнья тоткан кавемнәрнең рухы Болгар ташларына сеңеп калган. Бабам калканына тамырланып, ерак далаларда башын иеп, җилдә бәргәләнә ялгыз кылган. Шәһре Болгар безнең кала. Ләкин алай кыска түгел безнең тарих. Төркиләрнең Атилласын, Күлтәгинен, Бату ханны гына искә алыйк. Ислам, хак дин. Сүз юк, ә шулай да татар халкы булган исламгача. Яугирлекне вәхшилеккә тиңләп, кемнәр анда тарихыннан кача? Болгарыбыз чырлар өземтәсе. Бу изге җир бабамнарның сәҗдә кылган җире. Киң Иделне кичеп, чәчләремне сыйпап үтте шанлы дала җиле.